Исәнмесез, шын мәгънәсендә халык иҗатына тугры тамашачыларыбыз. Моң сандыгында булган уен кораллары белән танышуны дәвам итәбез. Бүген авылда яратылып уйналынган уен корал турында сүз барыр. Миннән табышмак. Авызы юк кычкыра, сүзе юк чакыра. Нинди уен коралы? Әйе, кем мөгез дип әйткән, алар хаклы, дөрес. Бу мөгез. Мөгез авылда көтүчеләрнең яраткан сигнал бирүче уен коралы. Көтү авылдан чыкканда, кергәндә һәм инде башка хәрәкәт ясаганда сигнал бирә торган уен коралы. Тавышын да тыңлап китик. Әйе. Бәлки кайбер өлкән тамашачының күз алдына авыл килгәндер. Бәлки әле хәтерлисездәдер көтүчеләрнең мөгез кычкыртканын. Әгәр дә инде шушы уен коралына без уен коралын озынайтып тишекләр ясасак, бу ки уйный торган профессиональ уен коралына әверелә. Кем белә нинди уен коралы? Әйе, бу уен коралы сырнай. Сыр мөгез, най камыш дигәнне аңлата. Бу очракта чын мөгез, сыер мөгезе, ә инде бу өлеш ясалынган агачтан. Агач инде узакка җитә торган чыдамлырак материал. Әйе, бу уен коралы инде бүгенге көндә авылларда кулланылмый, ләкин шунысы шатлыклы. Күп кенә фольклор ансамбльләре үзенең ансамбльләренә нигез итеп алдылар шушы уен коралын. Халык авыз иҗатында шушы уен коралына багышланган күп кенә шигырьләр бар. Шуның берсен укып китим. Дед Петре дип атала. Ут ук яна кандай кызыл кояш нуры. Җәйге көн иртә белән кычкыра, сызгыра, кеше уята. Авылдан чыга Дед Петрей зур көтү хайван белән. Аркада капчык, кулда сырнай. Ташла бабай бар кайгыңны, күрәсеңме бөтен дөнья сине. Уйна сырнай, җырлап җибәр югарыга, тургай киенә. Күрәсезме, халыкта ничек матур итеп чагылдыралар шушы сырнай дигән уен коралының тавышын. Инде сырнайның тавышында тыңларга вакыт җиткәндер. Бездә яңадан кунакта баянчы Илнар Сафин, без бергәләп халык көйләрен уйнарбыз. Илнар, рәхим ит. Рәхмәт бик зур, Илнар. Чыннан да бик матур сырнайның ерактан ишетелеп тора торган үзле тавышлы уен коралы. Чын мәгънәсендә халык уен коралы. Инде бүгенгә сәхифәне шушының белән төгәлләрбез. Киләсе очрашуларга кадәр.